Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галамин. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Еш кына безнең ишетергә туры килә, бу дөньяда иң кыйммәтле әйбер мәгълүмат, информация дигән сүзне. Икенче төрле әйткәндә, без аны әйтәбез гыйлем дип, белем. Әмма боларның арасында нечкә генә аермалыклар бар. Без хәзер ул аермалыкларга тукталып тормыйбыз. Ә без карыйк менә шушы мәгълүмат, гыйлемне, белемне, шуңа омтылуны һәм аның файдалысын һәм файдасызын. Мөхтәрәм кардәшләр, беренче көннән алып адәм баласы гыйлемгә омтыла. Менә без фәрештәләрдән өстенрәк булуыбызның сәбәбе дә нәрсәдә? Аллаһы Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, без аңа, ягъни адәмгә, бөтен исемнәрне дә өйрәттек, ди. Менә бу өйрәттек дигән сүз, ягъни галләмә, гыйлем бирдек дигән сүз, димәк, адәм баласы өстен булды фәрештәләрдән үзенең белеме белән. Мөхтәрәм кардәшләр, белем бар иде шайтанда да, иблистә дә. Әмма аның белеме файдасыз булып, Адәм галәйһиссәламнең белеме файдалы булып чыкты. Менә боларның аермасы нәрсәдә соң? Инде белемнең, мөхтәрәм кардәшләр, иң нигезлесе, иң кирәкле мәгълүмат ул ахирәт дөньясы өчен кирәк булган мәгълүмат. Чөнки бу дөнья өчен алган гыйлем, бу дөнья өчен алган мәгълүмат, алар бөтенесе дә бу дөньяда кала. Әгәр син шушы дөньяның бөтен нечкәлекләренә кадәр, башыннан ахырына кадәр беләсең, әмма үзеңнең мәңгелек бара торган урыныңны белмисең икән, андагы тормышны өйрәнмисең икән, бу, мөхтәрәм кардәшләр, бер дә гадел булмас иде. Чөнки без бит өйрәнергә тырышабыз үзебезгә кирәк булган мәгълүматны. Мәсәлән, бу дөньяда яшәр өчен генә дә без яши укыйбыз 11 ел, аннан тагын 5 ел, аннан тагын тәҗрибәләр үткәрәбез. Бу дөньяда яшәр өчен генә, ә ахирәтебездә яшәр өчен шулай ук безгә кирәк файдалы гыйлемнәр алырга. Кеше әйткәнебезчә, менә шушы гыйлемгә омтыла. Үзеннән-үзе ул каяндыр тупларга тырыша гыйлемнәр, белемнәр. Безнең хәтта гайбәт тыңларга яратуыбыз да ул гыйлемгә омтылуыбыз. Ягъни, карале, карале, кем нәрсә дип әйткән икән? Кем нәрсә эшләгән икән? Бу бит яңа мәгълүмат. Әгәр дә, мәсәлән, берәр ир кеше үзенең машинасында казынса, күршесе чыгып карап тора, берәр нәрсә өйрәнмәм микән дип. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, кешенең гел мәгълүматка, белемгә омтылуы. Хатын-кызларның да төрле-төрле ризыклар пешерергә тырышулары, ул бит үзләренең уңганлыгын гына күрсәтү түгел, ә ниндидер яңа әйберне өйрәнү. Хәтта әбиләрнең сотовый телефоннар белән йөрүләре дә, кәрәзле телефоннар белән, бу да бит мәгълүматка омтылу. Чөнки алар әйтерләр иде, безнең вакытыбыз үткән, безгә өйрәнгәнебез җиткән дип. Менә шайтан кайчакта безне алдалый. Гыйлемгә, мәгълүматка омтылуыбызны ул безгә ялган, файдасыз мәгълүматлар тыгып, безгә шулай итеп вакытыбызны алып җибәрә. Көне буена без нинди генә мәгълүматлар тупламыйбыз. Ниндидер яңа-яңа төрле җыр-биюләр барлыгын беләбез. Я булмаса, кемнеңдер кем беләндер йоклаганын, кемнеңдер кемгәдер өйләнгәнен, кемнәндер бала тапканын беләбез. Һәрбер җырчының инде шкафында күпме кием бар икәнен, я булмаса, һәрбер җырчының кем белән яшәгәнен, ничә хатыны, ничә ире булганын белеп торабыз, кайда ял иткәннәрен белеп торабыз. Болар бөтенесе мәгълүмат. Без хәтта белеп торабыз, мөхтәрәм кардәшләр, сканвордта язылган бөтен шушы мәсьәләләрнең җавапларын. Әмма үзебез өчен кирәклене кайвакытта белмәскә мөмкинбез. Мәсәлән, кабергә кергәннән соң җавап бирә торган өч сорауны. Аллаң кем? Динең нинди? Пәйгамбәрең кем? Аллаң кем дигән сүз бит Алла дип кенә җавап бирү түгел. Ә Аллаһы Тәгалә нинди? Күзаллыйбыз без аны, юкмы? Аның нинди исемнәре бар? Ул нәрсәгә сәләтле? Ул ни дәрәҗәдә кодрәтле? Ул ничек итеп безне барлыкка китергән, ничек бөтенесе белән идарә итә? Динебез нинди? Ислам дине дибез. Әмма ислам дине турында нәрсә беләбез? Күпчелек очракта телевизор сөйләгәнне. Без беләбезме аның нигезләрен? Без беләбезме иманның нигезләрен? Без беләбезме безгә йөкләнгән вазыйфаларны? Без әйтәбез, Мөхәммәд дибез, пәйгамбәребез. Без беләбезме аның кем икәнен? Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең нинди тормыш белән яшәгәнен, хатыннары кемнәр булуын, балалары кемнәр булуын. Кайчагында без менә шушындый кирәкмәгән мәгълүматларны туплыйбыз, әмма үзебезгә кирәген белмичә калабыз. Без беләбезме җан биргән чагында нәрсә әйтергә кирәк икәнен? Без беләбез, мәсәлән, эшкә килгәч нәрсә әйтергә кирәк. Я булмаса, машинаны ничек кабызырга, нинди кнопкаларына басырга, магнитоланы ничек эшләтергә, әмма җан биргәндә нәрсә була? Шуны беләбезме? Менә шушы гыйлем, мәгълүмат безгә кирәк түгелмени? Бу бит турыдан-туры безгә кагыла торган әйбер. Бар, мәсәлән, безгә кагылмый торган, мөхтәрәм кардәшләр, гыйлемнәр. Бу дөньяда нәрсәләр генә эшләнми. Аларның бөтенесе дә безгә кагылмый. Әйткән хәбәрләрнең бер проценты да безгә кирәк түгел. Әмма үзебезгә кагылган гыйлем, мәгълүмат, Аллаһы Тәгаләне белеп тану, шушы тормышыбызны дөрес итеп яшәү һәм, мөхтәрәм кардәшләр, ахирәт тормышына барганнан соң нәрсә була, безне нәрсә каршы ала, менә шулар турында белү безнең өчен кирәгрәк түгел микән? Менә шулай итеп, безнең гомеребез кайчагында күп кенә кирәкмәгән мәгълүматларны өйрәнеп үтеп тә китә. Бик күп китаплар укыла бу тормышта. Әмма шушы китапларның без, мөхтәрәм кардәшләр, укыганнан соң ук бер елдан аларны онытып та бетерәбез. Ә дини китапны укып чыгу безнең өчен кайвакытта бик авыр булып тоела. Кайвакытта, мөхтәрәм кардәшләр, кешеләр ниндидер бер сектаны, ниндидер бер башка динне өйрәнер өчен Тибетка китәләр, тауларга менәләр. Хәзер менә бик популяр Чиләбе өлкәсенә барып йөриләр. Әмма үзенең тәрәзә төбендәге мәчеткә кереп, минем динем нинди икән дип сорарга кайчагында иренәләр. Шушы мәгълүматны, шушы белемне, шушы гыйлемне алырга нишләптер аларның, мөхтәрәм кардәшләр, кешеләрнең көчләре җитми. Әлбәттә, менә бу адәм баласының, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә юкка гына аны гыйлемгә омтылучы итеп ясамаган. Юкка гына тикшерүче итеп ясамаган. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә әйтә, Әлбәттә, туганнан алып үлгәнгә кадәр гыйлем алыгыз, ди. Әмма гыйлем алыгыз ничек итеп? Өйрәнегез Аллаһы Тәгаләнең мәхлукларын, барлыкка китергән менә шушы нигъмәтләрен, затларын һәм аны бәйләгез Аллаһы Тәгалә белән, ди. Менә шушы дин, шушы гыйлемнән дә, шушы белемнән, мәгълүматтан да, мөхтәрәм кардәшләр, файдалырак мәгълүмат юктыр. Кайвакытта утырасың 60 яшьлек кеше белән, бер нәрсә өйрәнә алмыйсың, вакыт кына әрәм. Ә кайвакытта 5 яшьлек бала авызыннан да Аллаһы Тәгаләнең гыйлемнәре чыгарга мөмкин. Чөнки берсенең дине, берсенең гыйлеме файдасыз булып, ә берсенең дине һәм гыйлеме ул, мөхтәрәм кардәшләр, файдалы булырга мөмкин. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.